MTV. Ул Татарстанның отказанган артисты, футбол буенча дөнья чемпионаты илчесе, танылган җырчы Эльмира Калимуллина. Аның көндәше Россия һәм Татарстанның композиторлар берлеге әгъзасы, Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, танылган композитор Эльмир Низамов. Композитор һәм җырчы көрәшенең ничек узганын тәмле көрәшнең алдагы чыгарылышында күрерсез. Шимбә көндезге сәгать 11-дә Тат Муз ТВ телеканалында тәмле көрәш карыйбыз. MTV. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.